Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры бинасында Татарстанның атказанган артисты Рәмзия Закирҗанова 12 гыйнварда үзенең күркәм юбилей уңаеннан сәхнәләштерелгән Матур Сити спектаклендә баш рольдә уйнаячак. Сәхнәләштерүче режиссер Ринат Әюпов юбилей алды мәшәкатьләрен хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Сәхнәдә ул жан өргән образларны санап бетерерлек түгел. Соңгы елларда Габдулла Кариев исемендәге Казан дәүләт яшь тамашачы театрында барган нигез ташларында Гүзәлия, Туфан Миңнуллин, Сөннәтче бабайда Фәхрия, Гаяз Исхакый, Кәҗүл читектә Әби, Гаяз Исхакый әсәре буенча Рабит Батулланың Кичер мине әнкәй спектаклендә Миңзифа, Убырлы кышкы әкият Шамил Фәхретдинов, Бәдигә Галия Бану Мирхәйдәр Фәйзи, Нәгыш Бикә җиде кыз Нәкый Сәнбәт, тренер Акбарыс маҗаралары Хәбир Ибрахим, Серафима Семеновна, Казан ятиме, Фатима артист, Ркаил Зайдулла һәм башка бик күп рольләре белән сөендергән артист үзенең юбилее уңаеннан Матур Сити әсәрен яраткан тамашачыларына тәкъдим итәргә ашкына. Театрга кергән миңа инде дөресен әйткәндә бәләкәй чактан инде шул җырларга биргә яраттым. Шуны сизеп, күреп инде кырыйдагы укытучыларым, минем җыр ансамбле җитәкчем, сиңа театральныйга барырга кирәк дип киңәш иттеләр дә инде. Мин үзем дә шуңарга гел тартыла идем. Тартылга шинем идем. Кешеләр дөрес әйтәләрдер, миңа ошаган әйбер бу дип театральныйга килдем. Һәм дә менә 40 елдан артык театр өлкәсендә эшләп ятам. Рәмзия Зирәк кызы Закирҗанова Татарстанның Азнакай районында 3 кыз балалы гаиләдә туган. Әтисе Зирәк Закирҗан улы, әнисе Гөлсинә Хәмидулла кызы. Казан театры укуханәсен тәмамлаган. Башлангыч елларда Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында эшли. Шунда уйнаган елларында Рәмзия шибәр, шая яшь кызлар рольләре белән тамашачы күңеленә кереп калган булса, бүген исә актрисаны Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында җитди хатын-кызлар, ак яулыклы әбиләр образларында күрә алабыз. Ул 3 дистәдән артык татарча телевизион нәфис фильмнарда төрле рольләр башкара. Рәмзия ханым актриса буларак, ул бернинди дә әйтик театр мәктәбе кыссаларына сыймый торган актриса. Ягъни ул үзенчә яши, аның аерым темпераменты, аның дөньяны икенче күрү. Шуңа күрә кайбер вакытта режиссерлар аның белән эшләгән вакытта ниндидер теге уңайсызлык кичерәләр, чөнки ул гадәти булмаган актриса. Гадәти булмаган нәрсәдән әйтәм. Ул дөньяны башта үзенең логикасына буйсындыра. Һәм шул логиканы сәхнәдә кернәп кенә тормышка ашыра башлый. Шуның үстенә шул логиканы режиссерга теге нитеп куя, как эталон итеп куя. Ягъни бу шундый актриса, ул режиссер өчен, аның белән эшләгән режиссерлар, партнерлар өчен теге бик кызыклы, күп кырлы, шундый кызыклы шәхес. Рәмзия Зиряковна дип яратып әйтәбез бит әле без аңа. Без аны үз итеп кенә Зиряковна дип тә эндәшәбез. Бу инде үзенә күрә аны зурлау да булса, әйеме, күпмендер дәрәҗәдә. Шул вакытта ул аны үз итүдә безнең. Менә кушамат шикелле дә ул шунда Зиряковна дип шуңа якын итәбез. Ул үзе дә аңа бик риза, рәхәтләнеп елмаеп, кеткелдәп көлеп кенә җавап бирә инде үзебезгә. Рәмзия ханымны Камал театрында актриса булып эшләгән чорлардан ук беләбез. Без ул вакытта студентлар гына идек. Укудан соң спектакльләр карарга йөридек. Менә шул вакытлардан инде Рәмзия ханымны безне актриса икәнен инде белеп, аның уенына саклана идек. Бер сәхнәдә ул бит инде икеләтә бәхет, рәхәт. Шунда Камал Улпа театрда эшләгән актриса, аның мәктәбе дә икенчәйме, анарда нәрсәләр өйрәнәсең, аласың үзеңә. Шунык белән дә ул безгә бик кадерле, бик бәһәле дип әйтәсем килә. Рәмзия Зирәк кызының уйнаган рольләре төрле булса да, тормышта ул бер төрле. Кешеләргә карата мәрхәмәтле, ихлас, сабыр, кешелекле, ярдәмчел, көчле рухлы булу белән аерылып тора. Яраткан эшеннән, сәхнәдән аерылмый. Яшь вакытта үзенең укытучысы биргән киңәшне тотып, иҗат итүен дәвам итә. Уңышлар юлдаш булсын.
Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.